Эфирден алыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Мошенниклардан сакланыгыз. Телефоннарыгызны теләсә кемгә алмагыз, теләсә кемнән телефонны. Кырыгалдарлар йокламый, азнакайлы акчасын югалткан. Biz kelganda idarəçi uyuşmadan kelgan elektrik o'z ishini boshqara edi. Lekin u bu elektr energiya liniyalaridan suv oqib turishi sababli o'z ishini boshqara olmadi. Həlmətlilər cavab izli. Gəfiyatulun uramda күп фатирлы йорт ішіне яңгыр суы үтә. В связи с тем, что и наша жизнь меняется, и обновлять знания нам очень важно. Бәясе, кеше гомерләре. Калабызда янгын куркынычсызлыгы буенча укулар узды. Мошенниклык гамәлләре турында даими искәртеп торга карамастан кызганычка каршы алар кармагына эләгүчеләр һаман очрап тора. Кыргылдарлар акча үзләштерүнең төрле алымнарын куллана. Социаль инженерлык схемаларын, мессенджерларны һәм дәүләт органнарына охшатып эш итүне актив куллануларын дәвам итә. Азнакай районы буенча полиция бүлегеннән алынган мәгълүматларга караганда, зыян күрүчеләр зур суммада акчаларын югалткан. Эчке эшләр бүлегеннән алынган мәгълүмат буенча зыян күрүче Актүбә бистәсендә яшәүче 1984 елгы хатын-кыз дежур бүлеккә керткән гаризада ул 20 600 сум күләмендә акчасын урлаган билгесез затны җинаять җаваплылыгына тартуын сорый. Бу очракны җитәкчеләр катнашында узган эшлекле киңәшмәдә полиция хезмәткәре хәбәр итте. Потерпевшая перешла по рекламной ссылке, начала оформлять карту, вводила свои паспортные данные, номера телефона, а также иные данные. Потерпевшие одобрили лимит 275 тысяч рублей. Рәсмиләштерү вакытында хатын-кыз беркем белән дә аралашмаган, барлык рәсмиләштерү онлайн рәвештә узган. Әлеге факт буенча тикшерүләр һәм оператив эзләү чаралары үткәрелә дип билгеләп үтте полиция хезмәткәре. Җирлектә профилактик эш алып барылуга карамастан, район халкы мошенникларның хәйләләренә эләгүен дәвам итә. Азнакай шәһәре 6-нчы территориаль иҗтимагый үзидарә җитәкчесе Рәсимә Рәхмәтуллина бу юнәлештә халык белән аңлату эшләре алып барылуы белән уртаклашты. Бик күп андай звонок итүләр. Без шуның өчен үзебезнең чатта һәрвакыт информация биреп барабыз. Мошенниклардан сакланыгыз. Телефоннарыгызны теләсә кемгә алмагыз, теләсә кемнән телефонны. Үзегезнең менә мондай кодларны, телефонга килә торган кодларны беркемгә дә әйтмәгез. Андый-мондый сезгә хәбәр берән инде килә икән, звонок итәләр икән. Сез үзегезнең балаларыгызга хәбәр итегез. Туган-тумачаларыгызга, бер дә булмаса күршеләрегезгә кереп киңәшләшегез. Бер дә булмаса сезгә әгәр дә Сбербанктан дип әйтәләр икән, безнең бит Сбербанк рядом. Барыгыз Сбербанкның үзенә. Керегез, шушындый хәбәр булды дип. Апа белән шуша җитәкләшеп кирип киттек. Аңарга гел по пути шушында безгә аңарга звонок иттеләр менә. Барсак, уже Сбербанкта утыралар. Әйе, сезгә менә шушындый атака булган. Без хәзер шулай эшлибез дип. Кырыгалдарлар урлаган акчаларны кире кайтару бик авыр. Шуны һәркем аңласын иде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Янгын вакытында ут сөндергечнең инструкциясын укырга инде соң булырга мөмкин. Нәкъ менә шуңа күрә гадәттән тыш хәлләргә әзерлек алдан ук автоматизмга кадәр җиткерелергә тиеш. Бүген Адымнар полилингваль гимназиясе базасында бюджет учреждениеләр җитәкчеләре өчен янгын куркынычсызлыгы буенча укулар узды. Катнашучылар янгын вакытында ничек дөрес эш итәргә, коткаручыларга нинди мәгълүмат бирергә һәм эвакуацияны ничек оештырырга икәнен белделәр. У нас практически все объекты с массовым пребыванием людей, к чему опять-таки вы относитесь, имеют несколько эвакуационных выходов. Семинардан теоретик өлеше янгын чыккан очракта үзеңне ничек тотарга кирәк икәненә багышланган иде. Спикер гадәттән тыш хәл вакытында төп дошманның каушау булуын ассызыклады. Шуңа күрә әлеге мәсьәләдә планны алдан уйлап кую мөһим. Янгынны күргәч, иң беренче чиратта вазифаи затларга янгын турында хәбәр итү системасын кабызырга, 101 яки 112 номерларына шалтыратырга, вентиляцияны, электр энергиясын сүндерергә һәм эвакуацияләү чараларын күрергә кирәк. Эвакуация вакытында барысына да хәбәр итәргә янгын хәбәрчесе ярдәм итәчәк. По направлению пути эвакуации обязательно такие кнопочки будут на всех объектах с массовым пребыванием людей. Даже здесь они есть, совершенно верно. Как ими пользоваться? Просто сняли крышечку, оно легко отодвигается. Нажимаем на кнопку, держим несколько секунд. Моннан тыш спикер катнашучыларга, коткаручыларга шалтыраткач конкрет мәгълүмат, төгәл адрес, яңгын чыккан код һәм конкрет урын, кешеләргә куркыныч янымы, юкмы икәнен әйтергә кирәк икәнен дә ассызыклады. Без бик шат, Әлмәт шәһәре безгә менә шундый возможность биргән өчен.
Безнең өчен ул бик мөһим. Һәрбер бюджетный организацияләр балалар укыта, бик күп кеше ул организацияләрдә. Балалар гомере безнең өчен бик мөһим. Яңгын куркынычсызлыгына бәйле сорауның бәясе инспекция штрафлары түгел, ә кеше гомере. Фәридә Курамшина шулай дип саный. Шуңа бу мәсьәләдә барысы да алдан ук вак-төяккә кадәр уйланылырга тиеш ди. Учитывая то, что многие моменты меняются, пересматриваются отношение к тем или иным действиям, в связи с тем, что и наша жизнь меняется, и обновлять знания нам очень важно. Әлеге минутларда без шараның практик икенче өлешенә чыктык. Ул урамда узачак, биредә белгечләр янгын сүндерү чараларын әзерли. Алар катнашчыларга аларның бер-берсеннән нәрсә белән аерылуын һәм ничек дөрес кулланырга икәнен сөйләп китәчәк. Первое. Снимаем пломбу. Видно, да? Пломба говорит о том, что огнетушитель либо новый, заряженный и исправный. Пломбу просто срываем, выбрасываем. Она нам больше не нужна. Можно сделать на полу, потому что многие огнетушители, да, будет довольно-таки тяжело, особенно уже здесь 5-8 литров. Аннары чекны тартып алабыз, шлангны ялкын нигезенә төзибез һәм сүндерәбез. Чарада һәркем шартлы янгынны мөстәкыйль сүндереп карый алды. Безнең телекомпаниягә Гафиятуллин урамы 2 адресы буенча яшәүче ханымнан шалтырату килде. Аның әйтүенчә, көчле яңгырдан соң күп фатирлы йортта 2 фатир су астында калган. Шуңа күрә фатирларда ут та юк. Безнең төшерү төркеме шунда ук әлеге адрес буенча юл тотты. Яшәүчеләр белән Алса Әхмәтҗанова аралашып кайтты. Гафиятуллина 2 адресы буенча яшәүчеләр бүген безнең үзләренең фатирларына чакырдылар. Шушында яңгыр явып торган көндә аларның фатирларын су баса һәм инде бүген ут юк. Без килгәндә идарәче оешмадан килгән электрик үз эшен башкара иде. Ләкин ул бу электроэнергия линияларыннан су агып тору сәбәпле үз эшен башкара алмады һәм шулай ук квартиралар икесе дә бүген утсыз калды. Хезмәт күрсәтүче идарә компаниясе суны агызыгыз һәм алга таба яшәргә киңәш итте дип сөйли биредә яшәүчеләр. Ә электрны кабызу бигрәк тә ремонтлау куркыныч, артык дымлы дип белдерә. Фатир хуҗабикәсе Татьяна Гузенцова сүзләренчә, су басу белән ул 1981 елдан бирле газаплана. Яңгырдан соң бөтен су фатирда, кар эри, ул суда торак фатирга керә, ди ул. Каждый божий год мы мучаемся, каждый божий год, с 81 года. Ни одного года мы вот после 9-го года где-то ремонт сделали крыши, не знаю, года 3 всего только терпела. Вот с чердака все к нам идет, все вот на этот стык идет, на провода на наши. Очень страдаем. Не знаю, что делать. Дом правления не помогает, ведь они? Нет. Күрше фатирда яшь гаиләдә су басудан интегә. Быстрениннар гаиләсендә фатир бу хәлнең масштаблы булуына ачык дәлил. Зал бүлмәсе тулы чиләк, таз һәм чүпрәкләр, лампаларын төшереп куйганнар. Әлеге видеоны безгә фатир хуҗасы җибәрде. Александр Быстренин безгә үзенең телефонында төшерелгән фотосурәтләрне күрсәтте. Анда нәкъ менә алар өстендә түбәнең стяжкасы да, рубероиды да юк. Кадрларда күренгәнчә идарәче компаниясе хезмәткәрләре проблеманы вакытлыча бетерергә булганнары күренә. Алар түбәнең бер өлешенә полиэтилен җәеп куйганнар. Аның өстеннән материал саклансын өчен поддоннар төзеп чыкканнар. Ә полиэтилен астында су. Ул яңгыр яуган саен күп катлы йортның фатирларына үтеп керә. Ну, потому что над нашей крышей, если на крышу подниметесь... Менә менеп карагыз, анда утырып еларга була. Түбәгә чыгу ишеген генә бикләп куйдылар. Түбә анда юк безнең, бөтен җире ачык. Идарәче оешмадан килделәр бүген. Түшәмнән җыелган суны җыеп алыгыз да кибә ул диделәр. Воду сольете, говорит, высохнет, все нормально будет. Гафиятуллин урамы 2дә хәлләр әле дә кызыгырлык түгел. Кешеләр ничек тә булса үз мөлкәтләрен коткарырга тырыша һәм идарәче компаниyaдан ярдәм көтә. Без үз чиратыбызда Алсу идарәче компаниясенә мөрәҗәгать иттек һәм җавап ала алдык. Бүген Гафиятуллин урамы 2нче йорт адресы буенча төбәк капиталь ремонтлана. Подрядчы оешма булып Карал исемле оешма тора. Яшәүчеләрнең гаризалары буенча подрядчы оешма вәкилләре һәм идарәче оешма белгечләре белән берлектә тикшерү актлары төзелә һәм су басуны бетерү турында карарлар кабул ителә. Алса Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты дәвам итә. Очрашулар калабызның 8 мәйданчыгында һәм Татарстанның тагын 12 торак пунктында уза. Узган шимбә программасын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты.
Комсомол паркында тамашачыларга яхшы кәйф һәм үзенең иҗатын җырчы һәм композитор Вил Усманов бүләк итте. Татарстан Республикасының халык артисты татар һәм рус телләрендә мәхәббәт, тугрылык һәм эчкерсез хисләр турында тирән эчтәлекле композицияләр башкарды. Артист сүзләре буенча концертка хәтле үк ул гадәти сәхнә булмау сәбәпле бераз борчылган. Ләкин бу дулкынлану аңа тамашачыларга онытылмаслык кич бүләк итәргә бер дә комачауламый. Мин монда килеп төшкәч, сәхнәне күрмәгәч, азрак аптырашта калган идем. Әмма ләкин концерт башланыр алдыннан шул кадәр кеше җыелып килеп утыргач, минем күңелләрем тулып китте идем. Менә бит ничек рәхәт икән монда чыгып җырлый башлагач. Халык шул кадәр үҗитеп, җылы итеп кабул итә, җырлашып утыралар. Артист кешегә ни кирәк? Шул бәхет инде кая гына булсаң да. Көчле вокал һәм халык мотивларының уникаль рәвештә үрелеп башкарылуы кунакларны битараф калдырмый. Гүзәл Фаттахова Татнефть компаниясе проекты күптән инде шәһәрнең күркәм традициясенә әверелде ди. Вил Усманов бик матур, тавышлы җырчы. Биләрен җырларын бик тыңлыйбыз инде. Беләбез, паркта йөри үтерик, эт белән гүләт итеп, аннары бер вакытта тотынды монда репетиция башланды. Соңыннан 25 минуттан соң инде башланды концерт, кеше җыелды, бик матур җырлый, без шатбыз. Шундый мероприятиелар күбрәк булсын ди. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты шәһәр халкын һәм кунакларын инде 10 ел дәвамында төрле мәдәни күңел ачу программасы белән сөендерә. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында алабызда атна сайын җомга һәм шимбә көнне төрле чаралар уза. Мисал өчен биредә Комсомол үзәге янында икенче атнаны Винера Мөхәммәтханова һәм Лия Ахметова чыгыш ясаячак. Шул ук вакытта Әлмәт сусаклагычында шәһәр халкы һәм кунаклары зумба буенча остаханәдә катнаша алды. Энергияле заманча хитлар, салмак темплы музыка белән алмашынып торды. Һәркем әлеге бию белән якынрак таныша алсын өчен биюдәге бәйләнешләр махсус гади элементларга бүленгән иде. Латин Америкасы ритмнары белән Ратмира Отставнова агымдагы елның гыйнварыннан бирле таныш. Тормышта мөмкинлек туган саен биергә яратам дип уртаклаша. На самом деле очень люблю групповые занятия. Это очень весело. Төркем дәресләрен мин бик яратам. Безнең шәһәребезнең безгә мондый мөмкинлек бирүе өчен рәхмәт. Мондый чаралар безне якынайта. Без охшаш мавыгылары булган фикердәшләр белән танышабыз. И мы знакомимся с единомышленниками, у которых схожие увлечения. Мәйданчыкта биюнең бу матур һәм гадәти булмаган түре белән танышырга теләүчеләр генә түгел, ә су буенда энергияле музыка белән ләззәтләнергә теләүчеләр дә бихисап җыела. Культурная среда очень прекрасное мероприятие. Постоянно проходим их на всех площадках. Очень рад, что и дети играют вместе с пожилыми, и пожилые также наслаждаются. То есть прямой контакт всех возрастов. Исегезгә төшерәбез, шәһәрнең мәдәни мөхите проекты шәһәр халкын һәм кунакларны җәй ахырына хәтле атна сайын сөендерәчәк. Димәк, алда безне тагын бик күп иҗат кичәләре көтә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.